Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Орловкада участоклары алыначак, милек хуҗаларының һәрберсе белән шәһәр җитәкчелеге аерым очрашачак. Мәскәү проспектын дәвам итү проекты тормышка ашырыла. Шәһәр урамнарын чистарталар, җирасты кичү юлларын тәртипкә китерәләр. Чаллыда санитар чистарту 2 айлыгы бара. Яз, кояш, күчмә кышлар килә, димәк карга боткасы пеше. Җиңү паркында татар һәм башкортларның милли бәйрәме карга боткасы бәйрәме узды. Бу хакта Римма Султанова. Орловка бистәсендә участоклар алыначак, милек хуҗаларының һәрберсе белән аерым очрашачаклар. Бары тик шуннан соң гына гомуми җыелыш булачак. Наил Мәгъдиев Шәҗәкле Дүшәмбе киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесенә шундый күрсәтмә бирде. Шәһәрдә Мәскәү проспектын дәвам итү буенча эш башлана, 32 участок юл салынасы урынга эләгә. Генераль план буенча биредә буш коридор калырга тиеш булган, тик ниндидер сәбәпләр аркасында заманында биредә хуҗалыклар төзелеше һәм бакча участоклары өчен урын биргәннәр. Хәзер әлеге милек хуҗаларына урынны бушатырга туры киләчәк. Бу эш закон нигезендә башкарылырга тиеш. Я попросил бы, чтобы и прокуратура за этим вопросом надзирала. В части соблюдения прав граждан. Есть установленный порядок, законодательство предусмотрено, порядок изъятия оценки, выплаты компенсаций. Все это должно быть строго в рамках существующего законодательства. Наил Мәгъдиев Мәскәү проспектын дәвам итү мөһим проект икәнлеген ассызыклады. Чаллыда әлеге нибары бер магистраль. Юл заман таләбе. Проектның бер өлеше әзер инде. Чаллы мэры ресурслар белән тәэмин итүче оешмалар эшен тәнкыйтьләде. Җир эшләрен башкарганнан соң территорияны төзекләндермәй калган очраклар шактый. Кагыйдәләр буенча казу эшләре башкарылганнан соң чокырны күмеп калдыру гына җитми. Бу урын туфрак белән капланырга, аннары үлән чәчелергә тиеш. Ун объектта җаваплы оешмалар эшләрен ахырына җиткермәгән. Санитар 2 айлык барышында җитәкчеләргә әлеге кимчелекне төзәтергә кушылды. Мы с уважением относимся к вашему труду, но вы, коллеги, друзья, челнинцы, с уважением относитесь к нашему городу. Так же нельзя себя вести. Мы вам еще раз без повышения тона предупреждаем и говорим, никаких просроченных ордеров на производство работ быть не должно. Санитар чистарту 2 айлыгына һәркем кушылсын. Оешма предприятиеләр, кибетләр, бизнес вәкилләре барысы да үзләренә караган территорияда тәртип булуын тәэмин итәргә тиеш. 2 айлык кысаларында агачлар утырту, тукталыш павильоннарын чистарту да күздә тотыла. Коммуналь предприятиеләр җир асты кичүләрен чистарту эшен башлап җибәрде инде. Шәһәрдә барлыгы 30-га якын кичү бар. Мәрьям Фәрушны дәвам итә. Бүген автомобиль юллары предприятиясе хезмәткәрләре Мәскәү проспектында эшли. Алар җир асты кичү юлларының тышкы каркасларын тәртипкә китерә. Җир асты кичү юлларын чистарту өчен кайнар су һәм щеткалар гына кулланыла. Юу эшләрен башкаргач, каркаслар ялтырап торачак. Менә чистарталар подземный переходларны. Ул безгә комфорт, уют создает. Всегда приятно, когда в городе чистый, красивый. Ак мәчет тукталышындагы җир асты кичү юлы коммуналчылар исемлегендә соңгысы. Тынычлык проспектында чистарту эшләре тәмамланган инде. Потом дальнейшее будем мытье полностью. И внутренней части лестницы будем мыть. Ну, скорее всего, ближе к маю, наверное, потому что к 1 мая должно быть везде чисто. 20 апрельдә Чаллыда традицион гомум шәһәр өмәсе узачак. 27 апрельдә исә урман утырту көне акциясе оештырыла. Аның барышында 5000 агач утыртырга планлаштыралар. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. 59-нчы комплекста Кылгали бульварында күп функцияле үзәк эшли башлады. Бирдә хәтта яңа форматтагы чит ил паспортын да рәсмиләштерергә була. Моның өчен аерым урыны билгеләнгән, анда миграция хезмәткәре эшли. Ул кешене фотосурәткә төшерә һәм бармак эзләрен терки. Чит ил паспортын үзәктә дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр рәсмиләштерергә була. Шунысы да мөһим, белгечкә шәһәрдәшләр алдан дәүләт хезмәтләре порталы аша язылып килә ала. 59-нчы комплекста күп функцияле үзәк әле 2 ай тирәсе генә эшли. Биредә алга таба 160-тан артык төр хезмәт күрсәтеләчәк. Җиңү паркында татар-башкорт халыкларының милли бәйрәме карга боткасы узды. Аны Чишмә халыклар дуслыгы йорты һәм башкорт җәмгыяте оештырды. Бәйрәме бик борынгы, шәһәр күләмендә ул әле беренче тапкыр үткәрелде. Чаллы халкы еланың тарихын гына ишетеп калмады, карга боткасыннан да авыз итте. И каша вкуснятина.
Яшьләр өчен карга боткасы инде тарих, әмма өлкәнрәк кешеләр аны белә. Балалар авыл буйлап ярма җыйганнар, зур казанда ботка пешкән. Язгы сабан эшләре алдыннан бер җыелып киңәш кору, күңел ачу йоласы булган ул. Bütün jırlarında herkes öz fikrini aytaydı. No, ilk bitinde yuğrak vakitinde kimler bir iki vukay var, kimler qatık var, kimler ne etmekə şun jıyıp bütün kunak bullar. Başta özümüz aşıydık. Anları indi biz balacağlar uşağından soң qorğalarından etədirik. Qorğalarından şatadırıq indi. Şunu matır beyram. Ботка пешкән арада яшелкенчә күңел ачкан, җырлаганнар, бейгәннәр. Ә ул картлары кайда нәрсә чәчәргә дип киңәш корганнар. Бәйрәмгә Явыз Мәсәкәй әби дә килә торган булган. Ул карга боткасын урларга, кешеләргә этлек эшләргә маташкан. Әмма моны булдыра алмаган. Татар белән башкорт арасы bir ананың ике баласы диләр. Чынлап та безнең бүләр нәрсәбез юк. Дус булып, тату булып, бер-беребезне шатланып, куанып, гурланып яшәсәк иде алга табада. Бәйрәмдә Шишмә халыклар дуслыгы йорты каршындагы халык фольклор ансамбльләре чыгыш ясады. Оештыручылар әйтүенчә, карга боткасы моннан соң ел сайын үткәреләчәк. Рима Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Тулыздаллар, шәшәкләр һәм сана бетергесез бүләкләр шалы тамашачыларын 7 көн рәттән танылган җырчы Радикул Якшин сөендерде. Халыгына Элвин Грей псевдонимы аша белә, шәһәрдәшләр аның концертларына яратып йөри. Күпләрне артистның иҗаты гына түгел, шәхси тормышы да кызыксындыра. Элвин Грейның сәхнә арты тормышы турында Лилия Гатина сюжеты. Уфада туып үскән Радикул Якшин Элвин Грейга 29 яшының зур сәхнәгә чыгуына 10 елдан артык. Җырчы тамашачылар йөрәген яулавын дәвам итә. Апрельнең 1 атнасында аның Чаллыда концертлары узды. Шәһәребездә гастрольләр вакытында Элвин Грей кулын сындырырга да өлгерде. Просто репетиция вакытында колонкалар ташыганда, өстән сикергәндә яңгыш дөрес сикермәгәнем. Әңгәмә барышында җырчы Чаллы турында истәлекләре белән дә уртаклашты. Чаллыда бик күп туганнар, үзенә дуслар. Һәм бәйле, гелдә ошо трассадан үтеп барганда гаялар туктады. Халык тулы заллар, көчле музыка һәм сәгатьләр дәвамында аяк өсте тору. Концерт тамамлангач артист нишли, энергиясын ничек яңарта? Концерттан соң самое главное минем өчен ул 1 сәгать просто ятып торырга. Бер кемдә тимәсен, ишетмәсен, просто аякны өскә күтәрәм дә шулай сузылып ятам. Потому что аяк вот именно ошый ире аяклар весь авырта. Арый. Элвин Грейга яраткан тамашачысы бүләкләр биргә дә ярата. Арада үзенчәлекләре дә шактый. Эт бүләкләр, животное. Төрле бүләкләр булды, менә яңарак кына страусиный, ошондай зур күкәй подаритлар. Һәрбер кешенең үз сире бар. Элвин Грей дә башкалардан аерылмый. Аның да бар ул күңел түрендә яткан сире. Тик әлегә ул аны бүлешергә әзер түгел. Сирем? Сирне сөйләмәләр ит ул. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Шатнагыз җиңел үтсен дигән теләктә калып, мин Орина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Модная женская одежда из Беларуси. Новая коллекция «Весна-лето 2019». Скидки до 25%. Белорусская мода. ТЦ Грин, 2-й этаж. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория.